Сіз төшірген Сүйімбике нинди ул? Сүйімбике яшьләргә келешек буынга үзенең алмасын тапшырып калдырсын дигәнрәк ой белән эшләнгән эш булып чыкты. Сіз бит инде бүгенге көндә җәмгыять эшендә дә актив катнашасыз. Рәссамнар берлегенә ничек эләгергә һәм нинди таләпләр үтәлергә тиеш? Рәссамнар берлекләре бездә хәзер хайран күп дисәк тә була инде. Рәссам мөхиттә үсә. Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да шатлыклы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгінгі тапшыруыбызда рәсем сәнгате турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунагы исә бик күп мактаулы исемнәр иясе, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның халык рәссамы Рабис Мөгаллим улы Сәләхов. Хайырлы көннәр, исәнмесез? Хайырлы көннәр. Сезне тапшыруыбызда күрүебезгә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Рабис әфәнде, чыннан да бүгенге көндә сезнең мактаулы исемнәрегез байтак. Әгәр дә инде сезнең иҗат юлыгызга күз салсак, ничек итеп тормышыгызны сәнгать юлы белән бәйләргә уйладыгыз? Иҗат юлыгыз турында сөйләп бетсәгез иде. Ул менә мин рәссам булам, шундый ниндидер дәрәҗәләргә ирешәм дигән Уй булмагандыр шулай бит. Уй булып эшләп булмый торгандыр инде ул эшне. Мин үзем бала чактан ук рәсем белән мәшгуль инде. Мин бүтәнчә үземне күз алдына китергән ничектер инде шулай килеп чыкты. Ул кешесе булгач, ничек итеп рәсем сәнгатенә кирип китү җиңел булгандыр дип күз алдына китерәсездер инде. Мин теге майлы буяуны 7нче класстамы беренче мәртәбә күреп су белән эшләргә тырышып утырган истәре. Ул табигатьтә дә илһамландыргандыр, шулай бит. Без ул бик матур җирдә, мин Башкортстан җирлегеннән үзем. Шуңа күрә рәссам булу өчен рәсем төшерү генә аздыр инде ул. Ниндидер бер төрле, бүтән төрле оеткысы да булырга тиештер дип уйлыйм үземчә. Шуңа күрә табигатьтә биргәндер инде ул үзебез бит инде теге концертларны, җырларны тыңлап үскән кешеләр шулай булгач бөтенесе бергә җыелгандыр да инде шулай килеп чыкты инде. Рәссам булып киттем. Башка бүтән кеше булу турында хыялланмадым да, турыда сүз дә булмагандыр дип уйлыйм үземчә. Бүгенге көндә нинди темаларны яктыртырга тырышасыз? Мин үзем татар кешесе буларак, менә ул темадан ничеккә киткәнем булдым икән дип әйтсәм дә ялган булмас. Мин шул үзебезнең татар тарихын, татар мәдәниятен башлыча менә шул борынгы татар әдәбиятын, шигъриятын, җырларны бик яратып үземнең иҗат аша үткәрәм. Ул теге иллюстрация түгел инде, бу теге бер төрле багышлама шул шигърияткә, җырга, тарихка шундый бер багышлама гына. Мин теге чисто иҗат чагына ул иллюстрация түгел, конкрет бер нәрсә дә булмаска мөмкин, сюжет булмаска мөмкин. Шулай булгач, менә шул иҗади эшләнгән үземнең шул мөгамәлә була инде. Шул шигърияткә, җырга, табигатькә, татар тарихына. Менә чыннан да сез безнең мәдәниятебезне үстерүгә зур өлеш кертәсез. Ул да булса безнең тарихи вакыйгаларыбызны чагылдырып, шул ук вакытта тарихи шәхесләребезне чагылдырып, миңа калса сезнең Сөембикә алмасы картинасы турында аерым сөйләшеп бетсәк бик урынлы булыр. Сез төшергән Сөембикә нинди ул? Ул кызык кына аның сюжеты мин аны каяндыр күреп калдым. Ул Барасихның бер шигыреннән рәк булып чыкты буга инде. Ул теге Сөембикәгә бер юлчы алып кайтып алма арлыгы биреп, шунда алма үстереп, шулай иттереп менә бакчачаны карап чыгарып матур гына бер сюжет, ул шигъри сюжет инде. Сөембикә алмасы ул ничек дип аңлатыйм икән, ул теге алма бит инде теге низак җимеше күктә аны символы бар. Аннан соң бит алма бит ул бишкә бүлек, татарда менә икенче төрле аның мәгънәсе, бер алманы бишкә бүлек, ул туганлыкның ничек бөтенлеген аңлата. Менә шуңа күрә бу инде үзебезнең шул татар ягына да борып, Сөембикә яшьләргә келешек буынга үзенең алмасын тапшырып калдырсын дигәнрәк ой белән эшләнгән эш булып чыкты ул шулай.
Менә шуннан да сезнең барлык эшләрегездә мотор дип әйтергә кирәк, һәм һәрберсендә үзенә күрә бер эчтәлек бар. Менә шушындый мотор эшләр тудыру өчен илһам каян килә сезгә? İlham bulsun için ressam менә шул үзенең остаханасына килеп, үзенең мөхитен тудырып, шунда үзе белән сөйләшеп, эшләре белән сөйләшеп, менә шулай мыдыр-мыдыр көне буена утыра торгач, ул илһам үзе килеп, шул мөхиткә кирип китеп эшли торгандыр дип уйлыйм инде үземчә. Шәхсән үзем шулай эшлим мин. Аннан соң инде мотор сүзләр ишетү дә кирәктер, шулай бит эшләрегезгә карата. Ансы гомаша итмәйин дә бер вакытта да мотор сүздән бигрәк син салган мәгънә белән аны аңлаган кешенең мәгънәсе бергә туры килеп, инде бер аңлашылу килеп чыга икән, менә ансы инде уже шуны мактау сүзе кебек кабул ителә. Теге сәнгать белгечләре үзләренчә аңлатканнар, ансы әйдә, ансы фән, ансы аларның эшләре дигәндә, менә тамашачыдан, аңлаган кешедән ишеткән андай аңлау сүзләре, ул икенче төрлечә яңгыр инде. Күңелгә май булып ятадыр, шулай бит? Күңелгә май булып ята, ул инде уже эшләргә бер стимул бирә. Әлбәттә. Булырга тиеш дигән кирәге бар дип уйлыйсың инде ул вакытта эшнең. Аннан соң стиль буенча да сөйләшеп үтәсе килә. Нинди стиль аеруча да якын? Рәсем сәнгатендә стиль ул берничә калыпка салып кына бүленгән инде. Аларга карау укыган вакытта, теге яшәрәк вакытта кайсысы үзеңә кулайрак карау килешебрәк үтәдер, ул кирәктер ул. Инде теге җигелеп эшли башлагач, ул стиль үзенә үзе килеп чыгарга тиеш. Һәрбер рәссамның үзенең пластик теле булырга тиеш. Пластик булырга тиеш шигырияттәге кебек, җырдагы кебек. Һәрбер нинең сәнгать әсәренең үзенең бер пластик теле булырга тиеш. Менә шул телне үзең өчен эшләп чыгару, үзеңә кулайны, үзең өчен сөйләм теле бит инде. Ул бит син шул тел белән сөйләшәсең, тамашачы белән. Ул теге рәсем сәнгатендә шулай ук. Шуны эшләп чыгару, ансы менә шул стилистикага караганда да әһәмиятлерәктер дип уйлыйм инде рәссамнар өчен. Стилистика ул тышкы ягы, ул нинең рәсем сәнгатенең. Менә ул теге тематик бер бүтүнлек шул ни үстенә салынган, стилистика үстенә салынган төсләр гармониясе, шуның үстенә салынган бөтенесе бергә туры килгәндә, менә бер яхшы гына стилистика килеп чыгарга мөмкин. Чыгара инде шулай. Рабис әфәнде, хәзер әйдәгез бергәләп рәсем сәнгате тарихына багышланган сюжет карап үтик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Татар милли сәнгате дигәндә данлыклы Казан читекләре, Казан сөлгеләре, шигүле намазлыклар, шамаилләр, бизәкле тәрәзә йөзлекләре, көмеш чулпылар, хәситәләр, инҗеле калфаклар белән горурлана алабыз. Башта безнең халык рәсем ясауга игътибар бирми, чөнки дин кануннары электән үк мөселманнарга рәсем ясауны тыя. Алай гына да түгел, өйдә каллиграфия, шамаилләрдән кала рәсем сыйфатында әйбер тотарга ярамаган. Ләкин заманалар алмашу белән дөньяга карашлар да үзгәргән. Габдулла Тукай заманында татарның профессиональ рәсемнәре барлыкка киләчәгенә өметләнеп, өмет юк түгел әле. Үз арабыздан да махир рәссамнар чыгар дигән. Тукай ялгышмаган. Революциядән соң татарның горурлыгы булып рәссам осталар үсеп чыга. Татар рәсем сәнгатендәге яңарыш исә илдәге революция белән бер чорга туры килә. Бу 1917 елдан соң урнашкан яңа системага бәйле. Белгәнебезчә, бу вакытта большевиклар совет кешесенең дин иреген кысалар. Шул исәптән ислам дине дә тыела башлый. Әлеге күренеш рәсем сәнгате өчен уңай нәтиҗә китерә. Теләгән һәркем рәсем ясый ала. Сурәтләнгән кеше хайваннардан курку юкка чыга. Шуңа күрә 21 гасыр кешесенең әлеге мәгълүматкә исе китә. Тора бара бөтен дөнья рәсем, кеше сурәтләре белән уратып алына. Шулай итеп, бүгенге көндә еш телгә алынган татар сәнгатендә танылган рәссамнар Бакый Урманчы, Илдар Зарипов, Лутфулла Фаттахов, Харис Якуповлар калкып чыга. Аларның эшләре Татарстанда, Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә билгеле. Картиналарын дөнья күләмендәге музейларда күреп була. Дөрес, рәссамнар артык күп түгел, ләкин бу кадәр авыр хезмәт һәркемнең кулыннан килми дә. Биредә сәләтең булу бик мөһим. Шушы урында улуг рәссамыбыз Харис ага Якупов турында улы, үзе дә танылган рәссам Фәрит Якупов язып калдырган истәлекләргә мөрәҗәгать итәсе килә. Бер вакыт әти Шәле авылы янындагы сазлыклы күлне ясап утыра икән. Аның яныннан иртәнге савымга сыер савышлар узып бара. Харис абый, ничек инде син бу сазлыкны ясыйсың? Монда ис килә бит, озын борыннар мыжлый дигәннәр. Әти аларга карап елмайган гына. Бер кавым вакыттан соң сыер савышы апалар өйләренә кайтканда, этюдны күреп ах иткәннәр.
Ах, нинди матур! Кызганыч, бу матурлыкны монда яшәүчеләр күрми шул дип күрсәтеп куйганалар. Шул вакыт әти бу хезмәтен хатын-кызларның берсенә бүләк иткән. Картинаны күреп, авыл кешеләре бик сокланган, нинди матур табигать кочагында яшәүләрен аңлаган дип яза Фәрит Якупов. Рәссамнар халыкны матурлыкны күрергә, көн саен үтеп китеп йөргән тирә-юнеңә игътибар бирергә өйрәтә. Бүген дә татарлар арасында искиткеч гүзәл картиналар тудыручылар күп. Аларның иҗат җимешләре дөнья күләмендә лаеклы урын алып тора. Күз алдына гына китерегез. Татар халкы рәсем ясый башламаган булса, дөнья күләм рәсем сәнгате никадәр байлыкны югалткан булыр иде. Чыннан да бик кызыклы тарих шулай бит. Шулай. Рабис әфәнде, менә белүемчә, рәссамнар бер төрлелектән һәм кабатлаулардан куркалар. Ничек уйлыйсыз, сезнең эшләрегез арасында охшашлыклар бармы? Тематик яктан охшашлыклар булуы мөмкин. Тематик яктан анасын ничек дим. Төс ягыннан да әзрәк охшашлыклар, чалымлыклар булуы мөмкин. Бер төрле уйлау мөмкин булмаган кебек, бер төрле рәсем ясау мөмкин әйбер түгел. Менә рәссамнар үзләренең эшләренең копиясын ясаганда да иза чигеп бетәләр. Ул мөмкин әйбер түгел. Ул кабатлаудан, тематик кабатлаудан шул ясалыкка төшеп, теге кеше әйткән сүзне бүген сөйләп, лаф уруга гына әйләнмәсен, менә шундан куркырга кирәк. Рәсем сәнгатендә дә, гомумән сәнгатьтә беләсез нәрсә икән. Ул инде кабатлау булырга тиеш түгелдер дип уйлыйм инде үземчә. Сөйләр сүз күп бит ул кешедә. Нәвит әле теге Харисага абыйның сазлыгы төреп яткан сюжеты кебек. Менә бүгенге көндә бит инде сез атаклы рәсем белгече. Хәзерге вакытта үзегезнең эшләрегезнең җитешсез якларын табасызмы? Тапмый буламсы инде. Табасы инде. Менә ул бит рәсемне ясап куйганнан соң, картинаны ясап куйганнан соң, мин аны бурып куям, әйләндереп арты белән. Ул миннән уже күзгә карап тормый. Кеше сәгате бар икән анда, мин аларның күзләрен ясамый торам. Минем күземә карамасыннар дип. Шуңа күрә әйләндереп куясың, бераз торгасын яңадан әйләндерәсең, икенче күз белән карый башлыйсың. Потому что кешенең теге күзе күрми башлый. Нишләп шулай инде бар инде ул физиологик яктандыр инде ул. Берничә ел элек ясаган эшләр бөтенләй уже яңадан ясасы килә башлый, андый нәрсәләр дә бар. Ну, менә аның шуның өстенә икенче мәсьәлә килеп чыга. Менә мин бүген икенче ясарым. Ну, бит ул көндәгечә уйнабыйсың бүген. Ул бит инде шул көндә уйланган уйның чагылышы гына. Шуңа күрә аның кирәге бар микән? Ошлай итеп аны үзгәртү, төзәтү, яңадан эшләү. Тупта яңаны эшлә. Менә алай дөресрәк була. Бүген ничек уйлыйсың? Менә шулай эшләргә тиештер дип уйлыйм үземчә. Бәлки җитешсезлекләрне күрә белү ул үзенә күрә бер үсешкә юлдыр да, шулай бит? Үсешкә юл, аны күрә белергә кирәк, аны күрә белү бик күрә белергә, таный белергә дә кирәк. Таный белергә кирәк. Ул критик яктан карап, ул никадәр уңышсызлыкка китерергә мөмкин менә эшенә. Шул яктан карарга кирәк. Аны төзәтергә була, беләсез дә аның үзенең эшне аттырып төзәтергә тиеш. Качанда булса. Менә хәзерге вакытта сезнең эшләрегезне кайларда күрергә була? Миңа калса, безнең тамашачыларыбыз да кызыксына торганнардыр. Музей фондларында күп инде каян. Менә безнең Татарстанны санап китеп, Әлмәт, Чаллы, Алабуга, тан кайсы музейларда, Болгар тыюлыгында теге анда ни бар инде. Аларның үзләренең җире Казанның милли мәдәни үзәктә, үзебезнең бу художество музейында тагын кайларда ул күп инде биналарын теге балаларын тормышка чыгарган кебек алар чыгып китәләр дә, үз тормышлары белән яши башлыйлар, кайда йөргәннәрен дә качакта белмим мин аларның. Чит илләрдә дә күп инде эшләр, алар бит уже рәссам эшен ясап чыгарып җибәргән икән, аны инде ул чыгып киткән теге бер үзенә күрә бер шәхес кебек. Рабис әфәнде, менә безнең Татарстанда рәсем сәнгате базары бармы? Миңа калса, әлеге базарлар күбрәк инде ул Мәскәүдә һәм Санкт-Петербургта кебек. Ул чынлап та шулай, ник дигәндә, ул теге үзәк бар бит инде. Үзәк ул барыбер теге теманы әзрәк трендларына карый, үзенчә бер төрле ни бар булырга тиеш, юнәлеш биреп җибәрергә тиеш. Татарстанда менә ул сәнгать базары, ул базар дигән сүз гомумән яшамый. Ул базар бардыр ул. Базар нишләп булмасын инде. Анда бит әнә
әлек базарда саталар картиналар менә мен хәзер теге менә монда обой ертылган, шул өчен каплар өчен бер мотор төшелгән арбуз кирәк, или теге пион кирәк, шуны алып кайталар да әлеп куялар, нәрсә бар ул. Бу сәнгать турында сүз булганда, монда икенчерәк юл белән килергә кирәк бу мәсьәләгә. Сәнгатьне бит теге теләсә кем теләсә ничек эшләми. Ул музейлар ішінде буларга тиеш сәнгать. Теге бриллиантны ышкып ясаган кебек, монда шулай итеп ясап чыгарга тиешләр. Сәнгать базары бар. Аның безнең музейлар үзләренең, һәр музей үзенең таләпләренә карап, үзенең эшләрен топлый, үзенә кирәкләрне тематик яктан булсын, кемдер теге стилистик яктан җыядыр, кемдер авторларына карап җыя, кемдер чорына карап җыя. Алар кайсыдыр музей шундый нәрсәләр бар, ул барга тиеш андый бар ул. Кешегә кирәк картиналар. Ансыз да торып булмый. Алар да бар. Менәнчә безнең монда хәзер ниләр бар? Картиналар сата торган галереялар бар. Бар. Ул рәссам шәхси күргәзмә ясый икән, теләсә кем килеп, аның эшен сөйләшеп алып китәргә була, ала. Алай да була. Но кемгә инде метрга метр эш кая куйсан инде ул аны? Аны куя алмый, озаклый алмый. Шуңа күрә үзебезнең музей җәмгыятендә андый үзебезнең рынок бар. Сез бит инде бүгенге көндә җәмгыять эшендә дә актив катнашасыз. Рәссамнар берлегенә ничек эләгергә һәм нинди таләпләр үтәлергә тиеш? Рәссамнар берлекләре бездә хәзер хайран күп дисәк тә була инде. Менә безнең Татарстанда гына зур берлекләр өчәү. Татарстан иҗади берлеге, алар инде ТСХР, алар инде менә технологик яктан алга киткән, шундый бер технологик якка басым ясап эшлиләр, үзләренең иҗатларын шуңа киләбрәк ясыйлар. Аннары менә безнең Татарстанда, например, алар уже безнең графика буенча бик каты эш алып баралар, алар молодцы ул яклап. Аннары бар Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге. Алар инде районнар буенча эшлиләр. Менә күз алдына китерәс, авылда рәссам укытучысы. Ул кая баралар, нәрсә эшләяләр, нителәр, андыйлар белән кем эшләргә тиеш. Менә аларында җәлеп итәргә кирәк иҗади тормышка. Аларны чыгарып бармый, алар уже безнең балаларны нинди тәрбия бирергә мөмкин рәсем сәнгате буенча. Менә алар белән эшлиләр, безнең союз бар. Аларга инде имза гына язып, тойчы гариза язып кына кирергә дә була инде. Бу үзебезнең менә нигә Рәсәй берлегенә кирер өчен 2-3 Россия күләмендәге күргәзмәгә катнашу кирәк. Ул безнең бар инде Большая Волга дип атала, зур Идел регионы буенча бөтен Идел регионы катнаша торган күргәзмә. Аннары бар всероссийская, бездә хәзер 17 мең рәссам Рәсәй буенча. Менә шулар бөтенесе дә рәсемнәрен күрсәтсәләр, яртысы инде 9 мең булсын. Шуның арасыннан 350 эш сайланып алына бөтен Рәсәй күргәзмәсенә. Менә шунда эләгергә кирәк. Ул 2 күргәзмә бар икән, гариза язып, союзга кирергә була. Үз беләсез инде, аның ниләре күп инде. Иҗади эшләргә кирәк. Иҗат эшләгән кеше кирәләй инде, эшләп кирмәсен инде. Әмма мондый иҗат берлекләре рәссамнарга ни бирә? Biz bit özümüzün şol Kazanımızda kaynayız, ol bizge bit gerek нәрсә инде, biz bir tilde söyleşəbез, алар белән нинди генә союзда торса да, biz bir tilde söyleşəbез, bir аңлашабыз, күз карашына аңлашабыз, biz аларның әйткән сүзен колак салабыз, күргәзмәләр оештырырга кирәк. Менә күргәзмә оештыра башлыйбыз, Татарстанда күрсәтергә кирәк, әле генә нидә Мәскәүдә булды, менә хәзер Ульяновскида булырга тиеш. Аны җыеп бетерәсең, рәссамнар берлеге булмаса, берлек белән җыелышабыз. Карыйбыз, безнең выставкалар бар, җыябыз, җибәрәбез. Шулай эшләп ятабыз, берлек кирәк инде, берлек бит ул безнең үзебезнең бер карап торган оешма, бүтән безнең оешма, мәдәният министры аларның үзенең эшләре. Аларда театрларда, җырчыларда бар да, бу үзебезнең күзебезнең инде. Әмма безнең Татарстаныбызда шундый талантлы рәссамнар күпме? Кемнәрне аерып әйтер идегез? Татарстанда безнең рәссамнар күп. Менә аерып әйтә башласаң, менә мин әйтмәң дип әйтерләр. Мен күрә аерып әйтмичә генә
Татарстанда бар. Күп. Яшьләр тартыламы? Яшьләр тартыла, олылар да бар, талантлы рәссамнар, аларны инде сез беләсез, күрә торасыз, күргәзмәләрдә яшьләр дә килә. Яшьләргә кыенрак, ник дисәң, безнең бит инде бу иҗади берлек бернинде стаж да бирми, нәрсә дә бирми, анда гына иҗат беләгенә шөгыльләнеп, кеше гаиләсендә тоталмаячак, ипотека да түләй алмаячак, шуңа күрә ул кайдадыр укыту эшендәме, инде эштә эшләп, буш вакытындамы уже ничектер менә шулай сәнгать белән шөгыльләнергә тиеш, сәнгати яктан үсәсе килгән кешегә аларга авыррак. Совет заманында рәссамнар без художественный фонды системасында эшләп, шул системада içinde рәссам булып киткән кешеләр безгә җиңелрәк булачак кына. Бүгенге көндә яшьләргә авыррак. Но алар бар. Аллаһка шөкер. Менә күргәзмәләрдән карап торабыз. Безнең бер 20-30 чынлап бирелеп фанатларча эшли торган потенциал художникларыбыз бар яшьләрдән. Хайран. Бүтән регионнарда да бар бит алар. Менә сез рәссам булырга теләүче яшьләргә һәм яңа гына әлеге эшкә керешкән рәссамнарга нинди киңәшләр бирер идегез? Киңәш биреп кенә шуңа карап кына рәссам булып булса, иң беренчедән, наверное, кешенең теләге булырга тиештер. Теләкме ул, нәрсә ул, теге язмышмы, шундый нәрсә булырга тиеш инде, өстән бер ниндер формат. Теләге булырга тиеш, үҗәтлеге булырга тиеш, характер булырга тиеш кешенең. Бүтін жерде де күтіп тұрмайлар енді, дұрсын әйткәндә. Аны бит әле үзеңнең нәрсәдер бер төрле мөгамәләңне әйтәсең икән, син бит аны чынлап ышанып әйтергә тиеш, шул картина аша. Син бит аны кешене ышандырырга тиешсең. Аның өчен характерың катыгына булырга тиеш. Үзең ышанмаган нәрсәгә кешене ышандырып булмый ул. Ничек уйлыйсыз, менә белем булу мөһимме, әллә инде талант булу да җитәме? Талант белән дә чыгып була инде ул. Ансы да бар. Андый дөнья күләм тарихта андый нәрсәләр күп инде ул. Белем эшне җиңеләйтә, нишләп булмасын? Белем кирәк инде ул. Белем бит инде ул ремесло, ансыз ничек кая барасың? Аның балтасы бер нәрсә эшләмәгән кебек, монда бит инде ул нәрсәләр эшләргә белергә тиеш. Шуңа күрә аның бит безнең юнәлешләр дә төрле. Сын сәнгате дә бар, живопись дә бар, анасын рәсем сәнгате дә бар. Шуңа күрә аерылалар бит алар. Һәркем үзенчә каралы белән үзенчә эшләргә тиеш. Белем кирәк инде. Менә белем дигәннән үзебезнең Татарстанда менә кирип китәм әле ул темага да. Безнең училище бар менә, күптәнге бит инде Фешин исемендәге борынгы училище, ул инде тарихлы училище, аның инде стенәләрдә кешене уже акылга утырта торган рәссамнарны. Менә шу училищедан башка безнең теге тулаем белем системасы Татарстанда юк, ник дигәндә югары уку йорты чисто художество буенча юк. Менә КФУда бар, ниндер факультет, тегендә бар, монда бар. Бүтән җирдә дә ниндер художество факультеты бар, компьютерда рәсем төшерергә өйрәтәләрдер яшьләрне дип уйлыйм инде үземчә. Аларның программаларында каралмаган. Утырып, беләбез бит инде ничек 6-7 сәгать көне буена гипс төшерми икән каләм белән студент. Аны уже үҗәтлеккә өйрәтү җайсыз. Шуңа күрә менә безнең институтлар юк. Тирәнгә карайбыз, Башкортстанда 2 институт. Чабаксарда худграф институт бар, безнең Чаллыда менә худграф бар. Но аларның программаларын карадым, алардан уже рәсемне этеп чыгаралар. Алардан педагоглар ясыйлар. Менә ансы да бар. Менә Уфада институт бар, сәнгать институты бар. Анда сәнгатьчеләр әзерлиләр. Менә аерма шунда. Бездә менә Казанда андый институт кирәк. Потому что без аларны җибәрәбез, училищены бетереп чыга талантлы яшьләр, мин ничек кешене беләм. Китәләр Мәскәүгә, Питерга, Красноярскига, каяда булса китәләр, шул Уфага китәләр. Анда алар уже нигә керәләр, үзләренең мөхитләренә керәләр. Ан дуслары бар, иптәшләре бар, укытучылары бар, шул союзга керәләр. Шунда калалар инде. Мөхиттән кеше рәссам чыгып китәлми. Рәссам мөхиттә үсә. Димәк, киләчәктә уку йортларыбыз күбрәк булсын иде дип теләгәләр. Күбрәк булсын, Рабис әфәнде, ни кызганыч инде тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Шундый матур эчтәлекле әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм сезгә исәнлек, саулык, барлык эшләрегездә дә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Яңа күрсәтергә язсын, шушы сәнгать турында күбрәк сөйләшергә язсын, файдасы булсын. Амин.
Татарстан 24 каналында мәдәни ағарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.